19 хуҗалыкның 11-ендә бүгенге көнгә бетте уборкасы. Шуның инде бөртекле культуралар чыктырып алу турында әйтәсе килә инде. Бүген иртәгә тагы ике хуҗалыкныкы бетә бит инде. Богады белән Тамыр хуҗалыгы белән Алга хуҗалыгында. Ә инде менә монда таблицада күренгәнчә инде кемнәрнең кызыл белән чыккан һәм нинди культуралар калган, алары күренеп тора бит инде. Болар инде санаулы һәм гектарлары бик әз күләмдә. Ну, зур хуҗалыклардан дип әйтергә кирәк, зур күләмле хуҗалыклардан бүгенгесе көнгә инде Сәфәр, аннан соң инде Алга, Эконом, бу хуҗалыкларда инде пока примерно 500 гектар әле җирне урып җыя аласы бар. Кайсысында моннан читтән комбайннар эшли, кайсыларында? Читтән безнең Сәфәрдә эшли, Алгада юк, алар бүген бетерәләр бит инде. Экономда юк. Менә шушы. Башка хуҗалыкларда эшләми. Безнең инде авыррак булып положение кала СПСка Агыйделдә. Анда ничә гектар бар инде? Анда безнең Агыйделдә 300 гектарга якын әле бар. Анда җанлы күрсәтә уже полный. Менә безгә инде тагы бер өч көнгә теге дәва күчерде инде аларны Игорь Иванович. Шуңа инде өч көндә менә алып бетерергә бу. Менә давай инде калганын калдырып калма инде. Нидән булса да, кемнеке беткән, шуларны кертеп. Аннан соң инде уртача уңыш мәсьәләсе буенча монда таблицада күрәсез бит инде, һәм үзегез дә карап барасыз. Район буенча 39 да 4 ул. Ну, 36 да 1 булган узган хуҗалык елында. Иң югары күрсәткечне инде Нигез хуҗалыгы бирә бит инде. Аннан соң инде Ташкын хуҗалыгы, Наратлы хуҗалыгы ком зонасында булса да инде. Һәм рәт хуҗалыклар. 51 центнерны агрофирма Чишмә бирә. Менә шулай булгач та инде Ходай Тәгалә бөтен кешегә дә бер төрле условия тудырды һәм бер төрле эшләделәр. Ну, күрсәткеч кенә төрлесе безнеке төрлечә. Безнең инде основном хәзер бодай калды бит инде. Бодай безнең 15 920, ә, нигә 15 мең. Шуңа аның инде күпмедер күләмдә алынып бетмәгәне күренеп тора бит. Шуңа аны шушы 3 көн эчендә алып бетерергә иде. Алып бетерергә иде. Кайчан җанлар безнең? 3 көннән соң. 3 көннән калмый. Шуңа күрә ни, егетләр, давай. Ходай Тәгалә гел болай булып тормаячак алар. Аның суыгы да киләчәк, җаңгыры да киләчәк. Шуңа күрә күршеләр белән сөйләшегез, давай, ни, уборканы бетерергә кирәк. Бирде инде, бирмәде түгел. Бүгенге көнгә кадәр дә алып бетермәгәч, давай, калганын алып бетерергә кирәк. Шушы 3 көндә, давай, вот шул серьезный задача. Көзге чәчү мәсьәләсе буенча минем әйтәсе киләдер инде. Менә монда беренче чиратта иске күпьеллык үләннәрне сөрү мәсьәләсе буенча. Безнең инде һәрбер хуҗалыкта бар. Менә бу план җиткерелгән нигә сезнең отчетлар нигезендә. Шуңа инде куелган безнең 4730 гектар иске күпьеллык үләннәр бар. 4 һәм аннан да югары ел дәвамында кулланышта булганнар инде. Безгә бит инде желательно более 4 лет аны үзгәртеп барырга кирәк. Һәр елны 30% безнең нигә керергә тиеш? Яңа күпьеллык үләннәр керергә тиеш. Бошак хуҗалыгында әле без җиткергән нигә үзләренең инде 39% гына бозылган. Нур хуҗалыгында 84%, Чишмә хуҗалыгында 57%, Тамыр хуҗалыгында 59%, Таң хуҗалыгында 15%. Бу рәт хуҗалыклар үзләрегезнең үзегезнең таблицалар, үзегезнең саннарыгызны күрәсез. Менә шуның өчен инде бу иске күпьеллык үләннәрдән котылырга иде. Язга чыккачтан без теге ак чәчәк, сары чәчәктән иң элек без кая керергә тиеш тапмыйбыз бит. Яңысы яңы була инде. 68 процентымы? Әйе, 68%. Хотя бы 4000 гектарны безгә бу әйберне инде пока мөмкинлек бар. Пока мөмкинлек бар. Моны шуны эшләргә иде. Аннан соң инде иң ашыккан җир нәрсәкәй көзге чәчүгә җир әзерләү һәм көзге чәчү мәсьәләсе буенча. Менә монда таблицада күрәбез. Без 18 670 гектар планны килешеп куйган идек бит инде 40%, потому что ни генә әйтсәк тә, менә республикада иң югары күрсәткечкә уртача 1 гектардан уңышны инде. Именно кемнең күп ние бар, озимая культурасы бар, бу шушы хуҗалыклар бүгенге көндә урожайность с одного гектара инде иң югары күрсәткечкә ирешеп баралар. Не, безнең үзебезнең көзге бодай күпме белән бетте? Безнең үзебезнең көзге бодай бүгенге көнгә 50 центнер уңыш белән. Яровая пшеница бара 36 мы, 35 мы? Яровая пшеница бүгенге көнгә 33,98, 34 центнер. 34 центнер белән бара. Менә шушының разницасы 16 центнер. Узган хуҗалык елында 15 центнер була. Бара безгә озимой пшеницаны, көзге бодайны арттыра кирәк инде. Ул турыда бары карар кирәк, күзгә күреп ди бар анда, разница бар җир белән. Кемнең җире позволяет, менә шуны бары безгә эшләргә кирәк. Тәгәйрәк. Моның нәрсәсе дип әйтергә кирәк? Без көзге чәчүгә барыбер якын килеп эшли алмыйбыз. Ни өчен дип әйтәм инде, шушының эчендә бит инде ашламалы чәчкән хуҗалыклар да бар инде. Бүгенге көндә. Хәтта ашлама алырга мөмкинлек бар инде инде, икмәкне кая куярга белмим. Озимой культура уңышы бетте 50 белән, 51 белән район буенча бу. Озимой яровая пшеница 34 белән бара бит инде бу көндә. Ансы да шул чама белән бетәр инде. Арпа да уже безнең 40-нан где-то. Арпа где-то 40 белән бетте инде, бетеп бара. Әле бетмәгән хуҗалыклар да бар, до сих пор арпаны да бетермәгән хуҗалыклар бар. Шуңа күрә үзебез шуннан ясагыз. Ну, күпчелегенең моңа мөмкинлеге бар, севооборотны килергә, инде предшественный вакытыннан чәчәргә. Мөмкинлек бар бит сезнең хәзер күбегезнең. Шулай булгач, менә аны сез эшләргә тиеш бүгенге көндә. Аның уңышы бермә-бер икенче. Күреп торасыз, мин сезгә саннарны җиткердем бу. Тәгәйрәк бит. Аннан соң инде борчыган мәсьәләләр бу төбе дип әйтергә, киләсе ел уңышына нигез салу өчен кирәк бит инде. Ул да булса салам дигән. Менә без бит инде 45 мең гектар бөртекле культураларны уборкасын алып барабыз. Бүгенге көнгә бу 44 мең убирабыз. Җирләр вообще ни? Менә күрәсез бит инде, районнар тик ятмый. Ул зәйнең уңышы ул юктан түгел, алар тоннадан ким ашлама кертмиләр алар бүген. Юклык белән бүген дөнья көтеп булмый, чәчкәч, чәчкәч. Бездә шуңа барыбер максат куярга кирәк, дөрес әйтәсең. Икмәк бар бит инде быел. Бәясе дә начар түгел. Ни әйбәтләр бүген чәчмәскә бүген шул озимойны рәхәтләндер. Ашламас кертәсе, ашламасын кертеп, протравливать итеп. Дымы бар, туфрак килеп чыга, ясап була туфракны рәхәтләндер. Ашлама кертүне безгә бары карарга кирәк киләчәккә, ничек кенә булса да. Ашлама кертүне карарга кирәк. Аның кайда барып җитәлмәй, сидераларны карарга кирәк безгә. Кемнең мөмкинлеге бар, сидералник бар. Тирес чыгарасы да, аның тирес чыгара башлаганнар, ряд хуҗалыклар. Аларны файдаланырга кирәк безгә. Ну, әлбәттә, күп еллык мәйданнарын карарга кирәк. Әйбәт предшественниклар белән әйбәт көзге бодайны безгә чәчәргә кирәк сезнең белән. Иначе без ни? Мактаныш игенче дип мактанып йөреп төшеп калырга можембыз ни дә когортадан. В основном бу югары уңыш алучы хуҗалыклар районнар 40%, 45% озимой культура чәчәләр. Карагыз, менә Сарман, Зәй, аннан соң Тәтеш бит инде менә быел ни скачок бирде дип. Аннан Минзәлә менә үзебезнең ни күрше район бит инде. Мөслимнәрне карап бирәбез бит инде, әйме? Әй, Мөслимдә бирәчәк анысы, Алла Тәгалә. Менә шуңа Шуңа күрә бу Ул зирәгә теге андый сан куелмаган. Так, нәрсә? Аннан соң инде салам мәсьәләсе буенча. Безнең бит инде шушы әйберне хәзер саламсыз бер генә басу да юк. Шуның өчен дә аны саламны җыйнап теге уборка бетте дип әйтергә кирәк. Шулай бит. Тизрәк җыеп алып бетерергә. Кипләйбез дә кипләйбез, ташып бетерергә кирәк. Кипләгән саламны. Бүгенге көндә кукурузның состояниесе буенча инде җитешү формасында бара һәм чәкәнсез бер генә кукуруз да юк дип әйтергә кирәк. Һәм аның җитешүе дә безнең өченгә яраклы. Үсемлек җитешү стадиясендә аскы яфрагы уже корып бара. Соңгы менә мин инде бер Аны кайчан керәсең нигә? Нигә? Җырмага. Иртәрәк ашата торырга кердем инде. Җырмагамы? Юк, силоска. Силоска. Җырмага итә, сатып кына чыгарып. Примерно кайчан карап? Икенче атнадан башласакмы дигән. Атна ул көн бар әле. Тоже ни? Әзерләндегез тоже. Дуага. Катырганга кадәр кукурузны сугып алсак шәп булыр иде.